Су чишмәсе, Моисей инде. Менә булар инде фәрештәләр. Муса пәйгамбәр дип атаган бу эшен Искәндәр Хуҗин. Күп еллар дәвамында иҗатында үз юнәлешенә, үз стиленә тугры рәсем. Ул метафизик рәсем. Без беләбезме, нәрсә безнең дөньяда бар? Физика инде, көч, материя. Бар инде метафизика инде. Метафизика күз белән күрергә без аны күрмибез. Алмыйбыз шуны күрәме. Менә шул инде эшлим метафизикага таянып эшлим. Рәссамнар дөньясына 6 яшендә аны әнисе алып килә. Улының киләчәктә танылган рәссам булсын өчен түгел, ә балалар сәнгать мәктәбенең йорт янында булуы өчен. Искәндәр йөри торган балалар бакчасы тәрбиячесе дә малайның сәләте юк дип ышана. Әти инде әниемә әйткән, что способность юк, найда карыйбыз. Миңа кәгазь бирделәр, яса. Искәндәр балалар сәнгать мәктәбендә укый. Шул ук вакытта яшьтәшләрен 1 елга узып, гомуми белем бирү мәктәбенең 1-нче сыйныфына бара. Әниемнең классына кердем. Минем 1-нче укытучым минем әнием. Шулай булган. 2 мәктәпне дә уңышлы тамамлап, Искәндәр Фишин исемендәге Казан сәнгать училищесына укырга керә. Биредә танылган рәссамнарның иҗаты белән таныша. Казан аңа булачак һөнәр өчен зур белем генә түгел, милли рух та бирә. Безгә татар телгә бик кыен өйрәнергә. Без монда Магнитогорск шәһәрендә торып, татар телен ишеткән. Татар телен Искәндәр Магнитогорскида бирегә репрессияланган әби-бабайларынан гына ишеткән. Әти-әнисе дә өйдә туган телдә генә уралашырга тырыша. Казанда укыган чакта Искәндәрдә ана теленә карата кызыксыну тагын да арта. Әти нәрсә миңа әйткән? Син русча инде һәр вакытта өйрәнергә мөмкин була синең. Русча өйрәнәсең. Тырышам белергә инде. Каждый день, то есть надо как-то по чуть-чуть там генә татар теленә ишетергә. Искәндәр шәҗәрә төзи башлаган. Тик кызганычка каршы Уралга сөрелгән әби-бабайларыннан тыш Татарстанда нәсел тамырын тапмаган. Бабаем әниенең турындан Зайнудинов Мифтах исемендәге бабаем булды. Алан Саба районы, Татарская ССР район. Алан это Алан авылы булган. Әбием әниемнең турындан инде Арча районнан әтиемнең атасы. Абдулла Хаҗи Әхмәтов булган, Хузин түгел. Хузин ул үзе алды, шул инде фамилиясын. Үзгәрткән ул. Без Хузи Әхмәтов булган. Родословный, не шулай гына ук. То есть мин бит әйтәм, вакытның элемтәсе өзелгән. Эзләргә кирәк. Заман бәйләнешләренең үзелеше, рәссам Хуҗин эшендә шагылган төп темаларның берсе. Шулай ук күп еллар дәвамында аның иҗатында батырлык, коткару темасы өстенлек итә. Барлык фикерләрен ул метафизик стильдә яза. Казан сәнгать училищесыннан соң Искәндәр Хуҗин туган шәһәренә әйләнеп кайта һәм Магнитогорск дәүләт университетының сәнгать график факультетында укуын дәвам итә. Барлык уку йортларын кызыл диплом белән тәмамлап, балалар сәнгать мәктәпләрендә эшли. Магнитогорск дәүләт университетында, Тау металлургия академиясендә булачак архитекторларга сынлы сәнгать укыта. Искәндәр Магнитогорск Җәмигъ мәчете интерьерын бизәү авторы да. 2 каттагы дуга кылу залларын ул үз куллары белән бизәгән. Бу эштә аңа студентлары да ярдәм иткән. Менә шундай зәңгәр булды. Хәзер инде карасак, инде ремонт ясалгач, сон не попали в цвет. Тесне алар ясамадылар. Хәзер ул 2015 елда шулай ук рәссам хатыны белән ачкан Нигез исемле сәнгать студиясе белән җитәкчелек итә. Хуҗиннарның балалар сәнгать студиясе Магнитогорскида иң уңышлылардан санала. Һәр елны без күргәзмәне ясыйбыз. Менә шул инде результат безнең эшебезгә. Аннан эш рәт каталог чыкты күргәзмәләргә.
шул күргәннәргә. Без эшлибез. Радует то, что в нашей галерее это уже вторая персональная выставка. Прошлая персональная выставка была в 2016 году. И радует, что Искандер Анасович продолжил эту тему, продолжил развитие свое и ушел и в новый материал, в акрил, в интересный современный материал. Интересно наблюдать и рост художника, и развитие его именно в материале, в разных материалах. Бу көннәрдә Магнитогорскның картиналар галереясында эшләүче шәхси күргәзмәсендә рәссам Хужинның 54 эше тәкъдим ителгән. Алар барысы да яңа, соңгы 3 еллык иҗаты җимешләре. Гүлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск.